Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының танылган әйдәп баручы актеры, Татарстанның халык артисты Нуриддин Нәҗмиев. Нуриддин абый, исәнмесез? Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Амин, шулай булсын. Нуриддин абый, сезнең театрда эшли башлавыгызга, сәхнәдә иҗат итә башлавыгызга инде тиздән 60 ел тула. Шулай. Инде лаеклы ялга чыкканнан соң да 15-16 ел узып киткән. Әле сез һаман театрда, ялгышмасам, 7 спектакльдә катнашасыз, уйныйсыз. Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Мөгаен сез ниндидер бер рекордлар китабына кертерлек соннарга җитәсез бугай. Безнең театр буенча рекорд. Шулаймы? Рекорд. Чөнки хәзер миннән башка, миннән артта, алда да юк, артта да юк. Ягъни сез бит инде күчмә театр булып эшләгән чордан хезмәт иткән актер. Әйе, мин иҗатым башланды Мизәлә Татар дәүләт драма театрында. Бу 1965 елда башланды. Мин анда театр белмем юк иде. Чөнки мин Казанда яшәгән вакытта 2 театрны гына беләдерим. Галискар Камал исемендәге театрны һәм Мизәлә театры. Алар Мизәлә театры еш киләләр иде. Аларга билет сатылып биткән буладыр я, эләгүгә бик авыр иде. Бу менә 65 елда килделәр ала җәй уртасында. Ничектер миңа театр ние сәхнә артына кирип спектакль индәм. Минем сезнең театрны яратам, сезнең театр артисты буласым килә. Нуртан абый, менә мин шуңа гына шаккатам, бер кем белмәгән, бер нинди белеме әле булмаган, кем әйтмешли, урамнан килеп кергән ниндидер бер егетне театр труппасына кабул итеп алу. Сез аны үзегез ничек бәялисез менә бүгенге күзлектән чыгып караганда да? Мин үземдә шаккатам. Мен хәтлегенә малай, әле вакытта кичкенәем. Шул метрда 55 сантиметрларым. Мизәлә театры килде. Дә анча мин Тахир Якупов белән без дуслар идек. Шул 80нче мәктәптә укыган вакытта, кичке мәктәптә укыдым мин. Шунда безне бер олыгына абзый алпат гәүдәле безне алып китте профсоюзлар йортында бары укытучылар мәдәният йорты. Шунда без кружокка йөри башладык. Драм түгәрәк? Драм түгәрәк. Менә шуннан кыртыгы кичкенә вакытта булган кырт минем зурайды. Сәхнәгә менә шуннан без мине Мизәлә театрына чыннан да миңа шул Хәбиб абый мәрхүмкәем әйтәде, сиңа чын артист булырга кирәк. Чын артист булырга кирәк. Мизәлә театрына кабул итү дип әйтик, сез аларны нәрсә белән җәлеп иттегез? Хәзер мин кирдем дә мәктәп вакытта мине абзыйны белмим, шул алпат гәүдәле, менә иртәгә сәгать 10да кил. Син нәрсә сорады инде? Белемең бармы? Шулай. Шуннан алар гастрольләре Островский урамының рус түзендә гастрольләре. Шунда мин сәгать 10га чакырдылар булар. Нинди батырлык булгандыр, конечно, белмим. Ни хәрәкәтчән идем мин. Экзамен башланды. Мине чакырып китә утырганнар, артистлар, шунда иртәгә алпат артистлар. Нәрсә эшли беләсең? Мәйтәм шулай сөйләдем. Бии беләсеңме? Шуннан музыкаларны бүтән ничек театралында экзамен булды. Шул бүтәнсен башкардым. Шуннан чыгып торыгыз диде. Хәзер 5-10 минутта мине чакырып киттеләр. Алдык без сине диделәр. Бездә зарплаталар әз инде, аннан соң тору урыны да бик инде, аннан соң юк, шуннан соң бер нидән генә сорадым. Трамвай йөрими соң сездә дидем. Мин мөкибен китеп трамвайны яраталар. Вот. Йөри, трамвайда йөри, автобуста йөри диделәр. Шулай мине кабул иттеләр. Шуннан мин
шәкірт шикелле пастилләр алып, 65-нче елның нейендә, ноябрь 9 ноябрьдә Минзәләгә килеп төштем. Әле без Минзәләне әңгәмә барышында еш искә алырбыз, Нурдин абый. Менә әйтәләр бит, кеше олыгая барган сайын аңа бала акылы керә дип. Менә әгәр дә инде ул шулай икән, чыннан да шулай булса, ул эшләргә, иҗат итәргә комача уламыймы? Юк. Менә ничектер хәзер бигрәк тә ышанасың. Бер катлыга әйләнәсең. Бер катлыга әйләнәсең. Әйе. Ул башкарган ролиңгә дә кат итәсең. Ягъни җаваплылык та тагын да арта булып чыга. Әйе. Ул бер катлы булмасаң, ул артист булып булмый ул. Ул гаялыгы, конечно, тагы да зуррак була ул. Менә сәхнәдә дә, менә тормышта да бүгенге көндә менә шулай актив эшчәнлек алып барга көч каян килә, Нурдин абый? Ходай Тәгалә үземә дә ышанмый. Ул сәхнәне ярату, үзеңнең профессияң яратудан килеп чыга ул. Әгәр дә менә бар кайсында, менә мин картайдым инде, мин менә шулайрак, менә шулай мин пассив булырга яратмыйм. Ягъни активлык сезне менә шушы әйе, шушы куәт бирә, кудрәт бирә. И мин ни алып кайтам. Спектакль буласы көнне мин теге беренче сәхнәгә чыккан шикелле үземне хис итәм. Һәм үземнең партнерларымны, ниләремә ничектер хөрмәт итәм. Ягъни сез һәр спектакльдән энергия алып яшисез. Аллага шөкер. Сез бит тумышыгыз белән Балык бистәсе районының Балыклы Чүкәй авылында. Шулай бит. Менә күп балалы гаиләдә үскәнсез, төгелрәк әйтсәк, 9 балалы гаилә, сезнең әниегез, әтиегезнең 5нче хатыны булган. Димәк, сезнең гаиләдә башка әнидән туган балалар да үскән. Әйе, 4. Менә бу соңгы минем әнием 5нче әни, менә без оннан 5. Без үлеп барганнар. Ну берсе, 4нчесе аерылып киткән инде. Аннан бер тоже бер малай. Без үги дип бөтенсен алар мәрхүмнәр инде хәзер. 4се дә ишабый. Без менә булай яшәдек. Бер туган кебек. Әни безнең әтидән 20 яшькә яшиде. Безнең әтием Коръән хафиз. Безнең тамырларыбыз бик ниле, теге укымышлы. Әти Коръән хафиз, ул сөйләп бетерә торган түгел. Менә сезне ул вакытта әйтик, әле яшь буенча да яшь, буйга да бәләкәй баланы ничек итеп алар менә Казанга чыгарып җибәрә алдылар микән дип аптырыйм мин. Монда бер кашык булса да кимерәк булыр дип уйлаганнармы? Сезнең китү һәм үзегезнең тормышны кыру нияте ул вакытта зур булдымы? Нәрсә белән аңлатыла бу? Чөнки менә мин мәктәптә укыганда ук әнә шул сәхнәгә тартылдым. Менә театрның нәрсә икәнен белмим. Нәрсә ул сәнгать, нәрсә ул нәрсә. Ә менә шунда ниндидер мин артист булам. Андар минем яраткан укытышымда мине бик нитәдерия, хәстәрләде ул мине. Шигырьләр сөйләргә, укырга, китаплар укырга, мин бик китаплар укыйм, бик әйтәм. Менә шулда нитә. Тәргиш бирде. Әйе. Аннан соң теге күп дип 4 ниләр шу үги абыйларым, үги апам, алар уже Казанда. Әйе, үз тормышлары белән. Әйе. Аннан соң безгә Казан якын бик. Җәй көне шунда кунакладым Казанда. Шул абыйларымның, апаларым, малайлары белән менә шулай итеп Казан миңа ни түгел. Чөнки ерак түгел. Әле мине 7нче классны битергәннән соң да мин яхшы укыдым. Мин бик математиканы яраталым, конечно. Мин укытышымда әйтәдер, әйдә математика юнәлеше буенча. 8-не битер, 9-не битер. Солтан дигән әнә Равил аби Шәрәфиевлар без биттеләр инде күршеләр. Анда 10 еллык бик атаклы мәктәп ул. Шунда юк мәктәп, мин Казанга китәм. Сез иҗат юлын
Казанда башладыгыз, әмма ләкин иҗатка менә бу орлыкны барбыр сезнең инде мәктәптә салынган булса кирәк. Ялгышмасам, менә 5нче сыйныфта укыганда сезгә район күләм конкурста катнашырга тәкъдим итеп, шигырь ятаткан булган, шигырь поэма. Менә сәле шул беренче укытучым ишән сау минем. Субханалла. Сыналган мәхәббәт поэмасын менә Нуриддин абый бу поэма шигырьне бүген дә яттан әле белә дип әйтәләр. Төн уртасы иркен палатада аурулар инде тынганнар. Кайсы арып, кайсы дарулардан аурулар йокыга шымгандар. Менә шул Энес Карый бу. Шул хәлгенә китабы, шул укытучым, беренче укытучым синнән була. Шуннан миннән белмим, мине конкурсында нәрсә ул? Әле миннән да бардым шул балык бистәсенә журналистка белән сәхнәгә чыгып, мәдәниятен сөйләдем. Узын ул. Бер шул 10 минутла бара торган. Ничек сөйләгәнмен мин аны? Шундай теге ни булганмын инде. Шунда миңа бүләк итеп элекке барыга теге школьник монда Шәһәров, кепка, зәңгәр, темный зәңгәр. Шул лауреат исем алып кайттым. Менә без Кабат Минзәләгә кайтыйк әле. Шынлап тұрып, инде сезнең сәнгатьтә беренче менә сыналуыгыз, беренче Ширканчык алу менә шушы Минзәлә театры белән бәйле. Казан кайда да, Минзәлә кайда, әйеме? Шулай бит. Менә ничек сез китәргә карар кылдыгыз, барбер күчәргә Минзәләгә? Мин үзем дә шаккатам инде. Чөнки әнә шул спектакльне карап, һәм менә шул артистларның миңа хәзер нитәм, килеп төштем Минзәләгә. Көн кыяшлы. Сез трамвай излисез. Трамвай излим. Бер ялгансыз, шунда автобуста хәзер бер какой-то кыңгыр. Менә бу әйтеп яба торган автобус килеп туктады. Бер 15 кеше, 16 кеше утыра торган. Мәктәп миңа театрга бар. Анда бик җыртлар да юк. Авыл ес, авыл. Шуннан килеп төштем мин, шул театр кайда дип күтәрелеп, ниләр белән килеп театрга репетицияләр бара. Мине каршы алдылар, как битте, ни менә. Менә бер ялгансыз министрны каршылыйлар менә. Шуннан мин әйберләремне куеп репетиция була торган төшкә алып кирип утырттылар. Вот. Шуннан мин танышып киттем. Инде алар Ана йөрәге дигән бик спектакль әзерлиләр икән. Мин инде белдем, шуны Сабир абый Өметбаев атаклы беренче Тукай премиясе алган режиссер белән мин ниткәнмен. Эшләгәнмен. Артистлардан инде артистлар бит. Ресурсларын бер күчмә театрда андый исемне юк. Режиссерны аткан Хадиша Сәлимова, Әнвәр Фәсхетдинов, Нәсимә Зиганшина бөтенесе ресурсларын атказанган. Алар алганнар 57нче елда теге Мәскәүдә декада вакытында бер күчмә театрда бармаган, Минзәлә театры барган. 2 әсәр белән Галия Бану һәм язылмаган законнар Юнус Амировның. Алар мине шул хәтле якты йөз белән каршыладылар. Шунда миңа да әле бөтенләй сәхнәгә китмәгән профессионал сәне кичкенә генә роль бирделәр. Шофер. Унутылды, трамвайда унутылды ул. Что коллектив мине менә булай итеп үз баласы шикелле. Менә сезне каршы алу шундый матур, иштәлекле, күңелгә якын каршы алу коллективка. Әмма ләкин менә кире китү коллективта ничектер менә күңелсезрәк килеп чыккан дип әйтимме? Юк. Укыйсым килә мәйтәм, театральный укыйсым килә. Укыйсым килә мәйтәм, диплом аласым килә. Диплом юк бит. Нидән? Шуннан Сабир абый как раз шул 68нче елны не ачыла. Театральныйга кабул итүләр. Менә шуннан мин киттем. Аннан соң да мин кире кайтасыз бит әле. Кайтам әйе. Һәм алар миңа ярдәм итеп тордылар. Укыганда. Мин шунда эшлим. 25 сум стипендия, 20 сум стипендия, 25 сум икесе бергә кушкач, мин рәхәтләнеп яшәргә мөмкинлек булды. Нуртин абый, менә бу театр белән саубуллашу. Сез бит инде бар Казанга китәсез, әмма сезгә менә театрдан киткәндә ничектер
Әгәр сез ташлап китсәгез, бу коллективны сезне бер генә театрда да эшкә алмаячаклар дигән сүз булдымы, юкмы? Булды. Бу укып бетереп кайтканнан соң шул инде мин тормыш кырып җибәрдем, нитем. Общагда торадыр, ни белән иптәшем инде, ул да иптәшем театрда эшләде. Гастрольдә җирибез, сүзләр җирде, отпускка чыккач, квартира була икән Нурдин Нәҗмиевка диләр. Мин чыгып киттем, шуннан ул вакытта Анатолий Богатырев, Директор инде. Директор. Шуннан бу иптәшем ниде, авылда бала белән Нурдин шалтырата, бу гастроль тәмамланыр алдыннан чиста ягында йөрибез. Шуннан шалтырата. Сиңа квартира бар, Санияны алып кил. Мин шунда инде всё килдем. Шул килеп җитеп, икенче көнне комендант әйтә, әкрен генә минем колакка Сания ханымга әйтмәде, сиңа дигән квартираны бирделәр инде диде. Ничектер шок та булмады, бок та булмады. Не? Бардым, иштәгесен урнаштырдым да, бардым театрга кирдем. Нихәлләр мәктәп шулай, отчетта бирергә кирәк, ул вакытта şu brigadный sistemalar bitinde mektem açıp birem el kvartetunda söz alıp barım. Nerse aytırken Necmi diler indi onda mine. Onda da Necmi ne nerse malay da sığa degen ne mine parlı sözki artistlar ola bizge bit özün bilesin artistlar yetişimi bit. Olaga bir ne ettik. Birdik. Yarar dedim. Birinde tege tavuşta şarma. Keda bulmadı, tavuşta bulmadı. Min üzüme de hadi şularını uylayım da bütün sünküzde. Yarar dedim. Şuna çıktım. Hadi oturdum ezrekkine nitip sahnen tüyağına çıkıp oturdum. Uylayım hadi toklamaydım nişik. Bir akıl kildi başıma. Kırdım zayıflığını bir dedi. Kırdım. Zayıflığını yazdım. Tapşırdım. İki kızlıklar. İki atnaşlarga teşvit. Verdim. Bu peytem kul koy. Uymadık, kaldırdım. Çıkıp gittim. 14 gün tuldu. Şundan meni çakıralar әле raykomga. Üçüncü sekreter. Rejissörnün nege turmuş iптәшиде ул. Никте китәсең диде. Нәрсә, хәзерде квартира менә кышка синең обязательно була инде ди. Кышка тырышабыз ди. Bilesem gitti. Kadırlar yetişimi bittiğinde Nurdin Hilmkhanoviç day. Yok dedim mektem raykomga, birden mektem kulak malaya, min partinin tugul, komsomolda olmadım mektem. Min üstümde özüm turam dedim. Meni raykomga çakırtıp, şilte bildirge bir gizin de neyiz yok dedim. Yani siz ikilenip durmadınız. Yok. İşikni yaptınız da gidip bardınız. Gittim de bardım. Anatoly kışkırıp kaldı. Men seni minister hazır şaltıratam çünkü Pirimge gastrolga keterge. Men 500 spektaklda oynayım. Evet. 500 spektaklda özüm de bek dürüst işlemedim deyip nittim. Şundan da ukunu buldu. Ukunu degenden sizin bitelli tağın bir ukunu bulmadı mı? Qozonga kirip qaytkandan soň hali siz bit Marsi Salimjanov da bulasız hem Kamal Tiyatrında indi siz işe algan oldu. Algan bulganlar. Aldılar. Hem lakin siz anda barmısınız. Hem köpmedir vakit bir uçraşuda Marsi Salimjanov sizge jüler ikensen dip kine aytken. Yok. Uçraşkanlar tugul. Men elle çakırdı. Kilip de düştüm. Tuttu çünkü men bilavul student neyme? Çünkü men belki kalgan da bulur idim. Çünkü Mizele Tiyatro mena yardım etip durdu. Men namusum koşmadı. Tura Mizele'ye koydum. Mizele'den gitkeç neyde kırdım Marcel Hakimiş'e. Ne dedi bir neyine etti yaşağı neyi yok dedi. Turga orun yok. Eye. Kilesi otpuska hatla dedi. Şandıra almayayım dedi. Şundan baxetsizge mi, baxetke mi bilmeyeyim. Şundan çıktım, dokümentlerini kaldırdım Marcel Hakimiş'e. Şundan iптәшеме de şelmeytem ol dikirtte. Şundan binip kile şu Küçme Tiyatro'nun direktörü benim avuldaşım. Tataristan'ın at kazangan sanat işli yazıcı dramaturg Seyit Abi Şakurov. Ular ne şey yapıyorsun dey.
Мәйтәм, мен қойттым битінде. Ничек қойттың? Мәйтәм, қыш ортасында ничек қойта аласың енді? Сезон вакытында. Сезон вакытында да. Ой, дұрыс эшләмәгәнсең дигәндә дөрес. Мәйтәм, ничә тимәлә шулай булды, ише. Монда ничек яшәү нигә? Мәйтәм, пока юк. Әйдәм инде 3 бүлмәле квартираны 1 бүлмәсе буш шунда. Миңа башым түшәмгә тиде инде. Пропискада кертәбез, нигә дә кертәбез дигәч, шуннан хәзер торам ишек төбендә. Марсел Хакимовичтан документ алырга. Менә аны сөйләп бетерергә торган түгел. Беләбез бит укытучыбызны, ничә ел укыган, 4 ел укыткан укытучыбызны. Нәрсә булды дай? Нәрсә булды дай? Шулай әйтәм, шулай. Дурак диде тоғы калын тавышы. Әллә документ тоттым, әллә тотмадым, ничек чыгып киттем, ничек ниттем. Шулай итеп мин күчмә театрга килеп электем. Менә бу театрдан китү дип әйтгәндә име? Укыну хисләре тумады, аннан соң тормыш дәвамында, эш дәвамында Камал театрында гына калган булсам икән дигән уйлар борчымадымы сезне? Әзрәк булды. Булдымы? Мин бу театрга килгәчтен чөнки авылдашым Сәйит абый белән бу Тумашев, Равил Рахимович Тумашев дус түгелләр икән. Режиссер театрның. Әйе. Күчмә театрның режиссеры ул вакыттагы. Әйе, Равил абый. Булар дус түгелләр икән. Ягъни режиссер сезне күрмәмешкә салышты. Бүтәнлек. Исән эшкәндә дә как будто мин түгел, әнә тегендә белән шулай китә торган ия. Минем нинди гаибем бар, белмим. Менә сез бер истәлекләрегезне әйтәсез, цитатаны гына китереп үтәм. Мин бик бәхетле артист булдым, бер кайчанда рольсез тормадым. Әйе, бу шуннан рольсез дә түгел, рольдә дә түгел бу. Сезнең менә шушындай күчмә театрга күчкән вакыт, күчеш ул рольсез вакытларның берсе булган. Әйе, шуша. Аннан бәхет җылмайды миңа. Ondan bir yıl var bir yok. Vodka kirip. Mine koysar savrı yerlerden. Şunu yani varam olsana onun rol var mı mısına gastrolgine üzülmesin. Oynarga tiyiş. Oynarga tiyişsin. Şundan benim bəxetime Ferit Ahmedzanov rejissör kildi diplom spektakli Habibullin kildi şuşa Күчмә театрга диплом spektaklini koyarga. Şunda mine aldı ol. Ул спектакль uzakta varmadı ol. Biktege Şeyh dramaturga vicdanını aytır degенне. Şul bir yine şul bir iki sezon işledi de o spektakl gastrolga çığa turgan sertuguli ol. Kuperler neler ben. Mena şundan bitti. Опять başlandı şul tege vodka kırı. Татар актерларының күбесенең иҗат чишмәсенең башлангычы ул Казан театр училищесы белән бәйле. Сезнең дә шулай бит инде. Быел әлеге уку йортына 100 ел тулды. Әйтергә кирәк, менә шундый тарихи уку йортын тәмамлаган сез шәхесләребезнең берсе. Училище сезгә гомергә җитәрлек белем нигез биреп калдырды дип саный аласызмы? Саныйм. Училище бик күп бирде. Әле ул бит açtı ol. Aktör olarak sizin açtı. Aktör ol. Eli bit ol. Xuday Teala bergen talantını o üsttirdi. Biz bik dikkat bilen, bik yaratıp okudık bit. Tiyatrını şın yürek bilen. İşte ağızlarına, okutuşlarımızın ağızlarına qarap turadır ya. Mene, o eli bit ol. Tege okup mulla bulmay. Okup kına artist bulamıyor. Dürüst bit. Tiyatral училище bik zor ne berdi. Anda bit tege artistliklarına tugul. Anda klasiklar, zarubijny literatura, zarubijny teatr, bütünüsün ne? Nurdin abi, менә иҗат дәвамында, гомер дәвамында дип әйтергә кирәк инде, белемне тагында күтәрү, профессиональ яктан, менә тагында байыту, белем ягыннан андый теләкләр булдымы, юкмы? Чөнки ни дисәң дә, училище бит инде урта һөнәри белем уку йорты. Инде югары уку йорты дипломы белән училище дипломының айырмасы ул бит әле теге матди яктан да айырыла торган булады. Шулай бит. Шулай. Ләкин
Ләкин менә безгә ничектер институтта укыган бөтен биргән дәресләр театрында булды безнең. Зарубежный театр, зарубежная литература, русский советский литература, бөтенесен институтта укыганнарны бөтенесен укыдык. Изоларны, изобразительное искусство бөтенесен укыдык. Мин ничек дип әйтәм? Обязательно нәрсә югары белем. Заочно укып кына мин болай да укыйм. Bütün яңалыкларны, bütün ниләрне ул театрның ясаган bütün сукып барам. Институттан бетермәсәм, мин бердә укымыйм. Ну хәзер китереп куйдылар зарплатага. Әйе. Ну менә киләләр бит, бетереп киләләр, әнә шул безнең зарплатага түбәнрәк, сәхнә мастеры читаемса, урыс әйтмешлек. Әйе. Бүген килеп бетереп килгәннәр бездән юк. Сезнең сәхнә тормышына яңадан кайтыйк әле. İcat иткән рольләрегез бүгенге көндә 100дән артык, шулай бит. Алар төрле планда, төрле характерда әйтергә кирәк. Ә менә тормыштагы Нуретдин Нәҗмиев кебек рольләр уйнарга туры килдеме, юкмы? Минем инде шул тормыш итә башлагач, малайыбыз туды. Малайыбыз ул да бик театральный нигендә. Әлмәндә записта да бар ул. Архивта бар. Онытылмас бәйт дигәндә. Вот. Минем шул нидә 8 яшендә вафат булды. Әнә шул күчмә театрның бүләге. Без Чиләбе өлкәсендә атым Маяк. Әйе. Әнә Фәүзия бәй. Маяктан зыян күргән авыллар инде, татар авыллары. Әйе, татар шаккат малында. Андагы табигатьнең матурлыгы әкияти. Әнә шул татар авыллары, рус авылларын бөтенсен күчереп бетергәннәр бит. Фәүзия бәйрәмен хәтергездәдер. Әйе, Карабулак. Карабулак романы. Без менә шул Сез шул зонада спектакльләр куеп йөрдегез, гастрольләр белән. Нидә Чиләбедә торып уйныйбыз. Бер заманда миңа бер артист Рифкат Каримулли дигән мәрхүм сөт тапкайт әле авылдан, авыл сөтен гостиницада Чиләбедә торып. Бик зур гына авылга әле туктадык. Әйдәгез без әйтәбез күл. Чибәр күл. Менә булганыгыз юктыр. Чиләбенең иң матур төшләреннән, иң матур ниләр татар авыллар, татар башкорт авыллары, 500 йортлы, 600 йортлы авыллар. Шунда без килеп төштек. Дә шуннан нидән клуб җыештыручыдан сорыйм. Апам әйтәм шулай. Сатып алырга сөт булмасмы? Ул башкорт ни булып чыкты. Идей улымдай бездә үсеп нишәр ярамый сезгә дә. Siz kilgen kişilerde en işletmeyden. Bana şulay. Bizim sıyırlar 3 yıldan artık yaşamıyorlar. Dişleri kıyılı bite. Hem şu nide, şu bilmem bilmem 2 zirat, zor 2 zirat. İhvalık şulay Tatar avulları, Rus avulları. Bana şundan bizde balağa su kıyınabız şunda. Jilek менә шушындай җиләкләр, Виктория җиләкләре шикелле җиләкләр ашатабыз. Менә шуннан без обучение алакканбыз. Менә без шул трагедияне 3 ел без баланы үлем белән арасында яшаттык. Бу миңа бүләк итте күчмә театр. Бу вакыйгадан соң менә мин әйттем бит әле рольләрегез дип. Ялгышмасам, сезнең кайсы ролегез бар менә нәкъ. Әйе, ул Шамил Аваздаш. Балам үлде, үлгәчтен 3 көн премьера минең Шамил Шәйхгалинең Кураймыгы дигән башкорт тормышыннан уйнарга кирәк. И балам уйланда да. Баламны шулай итеп. Бер цитата: тискәре рольләрне башкару аеруча сурсталык таләп итә дигәнсез. Мин тискәре Мин тискәре рольләр юк. Сезнең юк дәрәҗәсендә дә. Юк дәрәҗәсендә. Менә бер нигә әйтәм, тискәре роль, тискәре түгел ул. Ул миңа бик күп ниләр китерде ул. Хыянәтче дигән Белорус драматургы трибунал спектакле. Белоруссиядә бара сугыш вакыты. Көтүче 11 бала атасы.
Сез хыянатчы ролен башкарасыз. Мин хыянатчы баш ролен башкарам. Уже Партизан барлыкта сез хыянатчы түгел. Юк. Аны гаиләм белмей. Әйе. Анда не, ул бик узак барды ул. Шунда мин партизаннарга эшлим. Ләкин бер нидә хәзер Теләшә районы хәзер керә ул, Саба районына керәдергә җыри дигән авыл. Спектакль башланып китте. Анда минем партнершым әйтә, син ничек немецларга сатылдың? Сиңа совет хөкүмәте никелне карават бирде. Шулай. Шунда мин әйтәм, тюту инде совет власты, тюту бәгәр кәймәгә. Шул момент içinde ничектер миңа ухват белән каршы торырга тиеш. Мин чыгып качырга хыялланам. Хәзер улы балаем китте, алып килергә апаларын, ниләрен, умыр баланы ни хәзер. Мине студияләр хәзер. Шул вакыт içinde миңа берәү ничектер булай булган вакытта китереп берне бирде. Залдан менеп. Залдан менеп. Мин хәзер баш шулай ниттек кайда. Шунан тизрәк теген сөйрәп алып чыгып киттеләр. Узыңгына нигенә солдат киемендә. Шуннан хәзер пәрдә яптылар, хәзер җигерешеп ах иттеләр, хәзер авысаклар, партишмәсе киттеләр, нигә гырбымсына килделәр. Шуннан хәзер врач чакырттылар. Алай дип, булай зинахар дип уйнагыз ди, иртәгә без аны хәл итәбез ди. Шуннан ярар спектакльне уйнап бетердем. Иртәгесе мине чакыралар авыл советына, иртәнгә нигә. Бу әле октябрь ае. Шуннан теге малай утыра. Ул да килгән. Айныган. Ул солдаттан кайтып кына төшкән. Әйе, хисләр ташып тора. Әйе, нидә границада булган. Вот. Менә Нуртин абый сиңа тапшырабыз. Колхоз председатель авыл советында шунда бетерәсе. Сиңа тапшыра, нишлә итәсең? Киләлми итәм, кычаклыйм әле үзеңне. Әйтәм, бишле. Рәхмәт әйтәм, минем хезмәтемне шулай итеп яратмыйм. Шулай. Шулай да сезне тамашачы күбрәк менә шаян шук рольләр аша күбрәк белә дип әйтәсем килә. Менә әй машина җитте минем башыма. Аннан соң яз галәмәте, аты барның дәрте бар һәм башка шундый спектакльләрдә сез менә шундый рольләр белән тамашачы күңеленә кирдегез кебек. Менә бу сезнең амплуа дип әйтергә буламы менә бу юнәлешне? Мине мәйтәм, мин моңсу комедияләрне яратам. Менә нидә ул теге бик күп нидә күрсәтте миңа, рәхмәтле ул машина җитте минем башыма. Урамда чыраптан, чынлап быттылыгызмы, ул лотаризм җиттыгызмы дип. Нидә? Алар бит төрлесе. Ничек шишәсең образына? Режиссер фикре белән, әлбәттә ул режиссерга гына салынмыйсың. Режиссер әйтә ул, менә режиссер юнәлеш бирә. Юнәлеш бирә. Син шуңа итестисең инде нигә? Скелетка. Вот. Менә тормышта уйныйсы килгән рольләр кала бит кайбер актерларның гомер буе ул ниндидер образ турында хыяллана, шуны уйнар идем дигән. Сезнең калдымы андый рольләргә? Калды. Мин бик хыялландым. Казанга да шул белән бәлки Марсел Хакимович диye чакыргандыр, бәлки нидә булгандыр. Хуҗа Насретдинне. Сез шуның образында күрдегез үзегезне? Үземне күрдем. Менә бик инде. Вот. Ну, кызганычка каршы булмады. Ну, барыбер монда яшьләр кирәк булгандырмы? Безнең театрда куелды бит инде Хуҗа Насретдин. 2 мәртәбә куелды. У вакытта мин әле килгән вакыт кына Наил Шәйхетдинов финада бездә аны белән бутыйларга. Бер кызыгы да булды. Хуҗа Насретдинның чыккан вакыты гына бу 78 микән инде. Шунда Уфада гастрольдә бик зур гастроль безнең. Бик зур гастроль. Шунда Мөҗип Таҗиевич, бәлки сездер издам министры. Мәдәният министры урынбасары. Бик әйбәт кеше мәрхүм кәем. Шуннан баскычтан мин төшеп киләм. Нуриддин Нәҗмиев, Хуҗаны уйнады инде малай. Сезгә авыз ачылды да калды. Шок миңа. Юк дип әйтеп тә булмый. Рәхмәт, димидер рәхмәт. Молодец. Дәвам итегез шулай дип,
Ondan Хуҗанасында генә түгел. Теге үземнең тәрҗемә иткән игълан буенча өйләнү дигән музыкаль комедиясендә неде редакцияләрдә бутыйлар я. Спектакльнең фотосы минем язылган Наил Шәһиддинов дип. Ялгышмасам, сезгә менә шушы ярты гасырдан артык иҗат гомерегездә 30-га якын режиссер белән эшләргә туры килгән. 28. 28. Әле менә яңадан яшьләр теге сорыйлар, яшьләр сорадылар. Нуртин аби дөресме ул дип, дөресме әйтәм. Бу бит инде менә математик яктан исәпләсәк, 100-дан артык ролегез, 3 спектакль, 4 спектакльгә бер режиссер туры килгән дигән. Менә һәр актерның үз режиссеры булырга тиеш дип тә әйтәләр. Менә сез бу фикер белән килешәсезме? Килешәм. Мин менә хәзерге режиссерларга менә без бәлки картлыктадыр. Менә әсәрне аладырык. Худсовет була. Худсовет белән чыгып әсәрне укыйбыз, кабул итәбезме? Итәбез. Әсәрне алабыз, рольләр, приказ чыга, рольләрне бирәләр, нитәләр. Вот. Шуннан өстәл ни буенда утырга дип, русчасын бит, за столом дип. Татарча өстәл нидә. Образларны шишәбез. Ушып монда башка киреп бетә. Хәзер алай эшләмиләр. Рольне бирәләр, икенче көнне бер-ике укып чыгалар да, артист образын башыннан үткәрергә тиеш. Алай булганда сәхнәдә җиңелрәк, син беләсең, үзеңнең нинди роль башкарасың. Ягъни төпкә төшеп ничектер анализлау җитми дип әйтәсезме? Җитми. Мин бик категорически килешмим. Без очрашабыз менә Ринат Абитазиновлар белән, теге өлкә бергә мунчаларга йөриләр, Равилабилар белән, менә аларда шу фикердә, мине фикердә. Әсәрнең анализларга кирәк. Ягъни буын белән буын арасында аермалыклар, каршылыклар бар. Менә буын белән буын дигәндә, сез буынга буын турында бик яхшы фикергез бар. Безнең театрда тел ягы әйбәт, яшьләребез телне камил белә, башка театрлар белән чагыштырганда дип әйтәсез. Ни өчен Тинчурин театрында шундый телне күбрәк, яхшырак беләләр? Моның сәбәбе нәрсәдә? Сәбәбе чөнки авылдан әйтеп биттем бит. Авылдан киләләр. Ягъни училище, институт бетергән яшьләрнең күбесе авылдан килгән яшьләр. Аннан соң безнең менә сәхнә теле ниләрдә менә Наил Шәһиддинов мишәри бит. Әтел бит әнә ничек? Чиста әдәби. Чиста әдәби тел. Менә күп кенә ниләребез, алар үз эшләрендә артист үз өстендә эшләргә тиеш. Ул бер ниндә син улымы син, кешеме син үз өстендә эшләсәң генә, ялкауламасаң гына чын артист булып була. Менә бүгенге көндә без шундый күренешкә тап булабыз. Бүген генә түгел, гомергә шулай булгандыр. Театрларда кайбер спектакльләр, алар репертуарда берничә елдан юкка чыгарга мөмкиндер. Кайберләре аның 10 еллар буе яши, бигрәк тә менә бу классик әсәрләребез. Театрның, спектакльнең озын гомерле булуы сезнеңчә нәрсәгә бәйле? Ни өчен берәүләр тиз генә югала, берәүләр гасырлар дәвамында дәвам итә? Әгәр дә әсәр менә әсәрдә состав, ансамбль дибез. Беребез бер якка, икенчебез икенче якка тартса, ул озын гомер булмый әсәр. Ансамбль килергә тиеш. Үз образында, менә мин шул образда, менә бу артист шул образда, һәм менә шу ансамбль туры килү. Әсәр озын гомерле була. Менә әйтәм бит, безнең күп кенә әсәрләребез менә мин уйный торган мәхәббәт баскычы, ул миңа атап минем 70 ел нигә юбилеймә язылган иде. Мин анда үз амплуам, бөтенсә, бөтен 8 артист уйныйбыз анда. Һәрбер үзебезнең миңа безгә режиссер Рәшид Загидуллин менә шундай хөрмәт йөзе белән менә шу әсәрне үзебезнең итеп Нурдин Гыйлемханович Нәҗмиев менә мин. Бүгенге көндә Нурдин абый
актер һөнәренә, артист һөнәренә мөнәсәбәт нинди җәмгыятьтә? Менә сез бит инде әйткәнемчә 60 елга якын сәхнәдә, сезнең башлангыч чорда ничек иде, ничек истә калган ул, бүген нинди? Без эшләгән вакытта, менә без бит инде күчмә булган вакытта, безнең квартирага анда гостиницалар юк иде. 24 көнгә чыгасың. 24 көндә 24 авылда буласың. Әйтәм, ничек без авырулар йетмәгәнбез. Анда безне квартирага алып китәр өчен талашалар иде. Чират торалар. Менә бер ягансыз. Менә мине аннан соң инде теге узак җиргәчтен еллар буенча җиргәч үзеңнең квартираңа. Шулапа исән саумы? Менә кертсеннәр. Кабат гастроль белән килгәндә инде. Әйе. Исламия мәхәтуллар бармы? Алар инде туганга әйләнгәндер. Туган. Менә хәзердә ни? Апа сорайлар бигрәк тә якын ниләр туганнар шикелле бер-беребезне шулай хөрмәтләп хәзерге көндә дә шулай. Нигә килмисез инде? Нигә нитмисез инде? Театр белән генә түгел, бер килегез инде дип. Ягъни бу электән калган танышлар, дуслар. Гомумән бүгенге җәмгыятьтә актерга мөнәсәбәт Бик яхшы дип әйтеп булмый. нәрсәдә сизелә ул? Менә мин шаккатам, менә безнең татар халкы бик театральный бит. Менә шушы нәмәсәкәй катастрофа дип әйтим әле. Менә бу колхозлар бетү, ниләр бетү, менә безнегә сәнгать ниләренә, театрларга тамырыбызга ни белә чаптылар. Халык бит әллә ни үзгәрде куйды. Biz de менә нидә булдык? Наил Шәйхетдиновның авылында, Лашманда аңа мәдәният йортын ана исеме бирелде. Шунда без 2 спектакль уйнадык. 2 спектакль. Лашман нинди зур авыл Татарстанның име? Bütün якын тирәдән шакырып китереп 36 бала укый. Безнең юк тамаша. Димәк булмайча ул. Менә үзләренә шакката. Нинди хәлдә ни? Авылда да кешеләр, яшьләр юк. 66 кешегә уйнадык кич белән. Клуб гөрләп тора. Клублар шул хәл яхшы. Менә шул. Ягъни форма бар, эштәлек битеп бара. Тамашачыда да. Шулай. Элекке хәлдән таялар ия. Ул китереп кунмаса гостиницадан торып кингән. Шунда бәйтәм, бәлешләргә хәл китереп куялар ия. Тамашачы үзе ни дәрәҗәдә үзгәрде соң? Аның менә бу театрга мөнәсәбәте генә түгел, аның эштәлегенә карата, спектакльләргә ул нәрсәгә килә бүген? Комедиягамы, мелодрамага, драмагамы? Менә без уйнадык бердән инде шул Шамил Фәрхетдиновның мелодрамасы Ömür boyu seni kütem. Onda benim rolüm bik interesli. Gladın rol diye beytirlik. Bir de etnesiyim. Jılap oturalar. Mene bizden halk ya Sinan'ı jılap. Ya küldür. Ya Sinan'ı kuzinden yaş atılıp çıkan için küldür. Anın ihtiyacı mene şu iki yöneliş. Melodrama hem komediya bugün. No lakin onu bilen yine o'zgartirga kerak. Artistga bit mana qo'ydik hali biz neyning Oyazavi g'ilajı şarşınjir. Bik zor o'ңish bile bara. Xalq yürek. Onu şu kalitede qo'ydi degene Yaşlar Akiyat Tiyatro rejissori İlgiz Zeynev. Şul kadar etip bitirkisiz ulanı şul kadar netip minanı ulu spektaklini Mizele Tiyatrında da görgenim, Kamal Tiyatrında da bizi eli karşı tırdık. O vakta rejissörünü aldılar bizden. Aldılar. Biz etip nersege indik. Kamal'da da barmadı, Nige'de de barmadı. Bu zirnosunu taptı. Hem ansambilde mine bulay, mine şuşulay. Nurten abi, sizni yalgışmasam Rossiyanın xalq artisti ismine atqazangan ismine təqdim etken bulganlar.
Сіз нешіндер мұннан баш тартқансыз, бұл тыйнаклыкмы деп айтайын мен де, өзіңне түбен бейелерме? Түген ол бек қызық қына нетіп кетіріп қойдыларына. Юғары білім болмағаш. Шуны мен қойған. Меңа шу айттылар. Мен бек сізге ялына тұрған күші түгел. Аллаға шүкір. Юқ екен, юқ. Бар екен, бар. Яғни шартларының бірсі юғары білім болу. Әйе. Мен ашыла кетіріп қойғандар. Ярар дейдім. Шуннан әлі әйтті Рашид Зайдуллин, нелерін тұтырып қариқ әлі. Юқ дейдім. Мен бір ялғансыз, мен матбуғатта да айттым. Юқ дейдім, мен ялым мен дейдім. Менің бар Татарстанның халық артисті ең зор есім өзімнің Татарстаным үшін дейдім. Татар халық үшін дейдім. Бүгін матур әдәбият оқырға, китаплар оқырға вақыт қаламы? Қала. Сіз бет өзіңіз айтмышлы кішкенеден китап жені қағылған сізге? Қала. Мен қызымның қызына да тырышам оқытырам. Айтам, қызым, мазғаңын ете. Мен оқытышым шолай дей бере, оқы шиғыр үйренге тырыш. Сенің қортайғанша нең... Баш миына гимнастика? Әй, гимнастика. Қазірде мен китапсыз тұра алмайым. Уақытлы матбуғат, ең көп уақытлы Найыр Шайхын, театрда Найыр Шайхын, сені біле біз екеуін әйек. Газет, журнал оқушы. Мен жиде не алам? Татар нейіне журналарына. Қазанлар журналын алам. Çünkü мен кішкенеден шуннан оқып Сіздің исемегіз Нуруддин, ол татар ғарап исеме деп әйтәләр. Мәгънәсе диннең нуры. Менә сезнең бір нурыгыз сәхнәдә, бір нурыгыз диндә дип әйтеп буламы? Була. Мен бик кичкенәдән безне, без чөнки каша булса да, минем әни бик укымышлы русчасында зирәккә сукыр, татарчасында нинде гарәп и латин нәлен итәдер, менә күпмер вакытта күчкә. Ул менә шул нидән килгән, каннан килгән инде безнең. Хәзер тем более вакыт бар, тамам. Хәзер теге айына шул 6-7 спектакль уйныйм. Ну менә нидән ноябрьдә 9 спектакль булган икән. 9 уйнадым. Biz закон буенча элекке халык артистлары 7 спектакль уйнарга тиеш айына. Мен уздыр җибәргән 9 уйнаган. Хәзер юк инде андый законнар юк. Бетте хәзер. Менә шулай. Нурдин абый, бик зур рәхмәт сезгә. Җылы эчтәлекле әңгәмәгез өчен. Менә театрның да, диннең дә нуры булып, нурлы булып яшәргәсен сезгә киләчәктә. Амин. Исән сау булсагыз.